Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilar. Tataristan 24 kanalında turdan-turı efirda medeni ağırtı tapşığı. Barıгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Петрау җитте, җәй бетте ди халык. Ул табигатьне ылылау, матурлыкка мәдхия җырлау бәйрәме. Бүгенге тапшырыбызда әлеге күркәм бәйрәмнең үзенчәлекләре хакында сөйләшербез. Кунагыбыз Республика Керәшен иҗтимагый оешмасы башкарма комитеты җитәкчесе Белоусова Людмила Данил кызы. Хәерле көн, исәнмесез? Арумысыз дип эндәшегәле. Арулармысыз? Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Сезне күрергә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Мин дә бик шат, рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, алда әйтеп үткәнемчә, тапшырыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Студиябыз телефоннарын сез экраннарда күрәсез. Безгә шалтыратыгыз, актив булыгыз. Людмила ханым, әңгәмәбезгә күчкәнче башта сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Ул инде сезнең хакта һәм бай эшчәнлегегез турында булыр. Рәхмәт. Игътибар экранга. Студия безнең бүгенге кунагы Людмила Даниловна Белоусова. Татарстан Республикасының атказанган матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр хезмәткәре. Яков Емельянов исемендәге мәдәни үзәк директоры. Керәшеннәр җәмгыяте диюгә күз алдына Людмила ханым килеп басуы гаҗәп түгел. 10 ел дәвамында Керәшеннәрнең Туганайлар газетасы мөхәррире. 15 ел буена Татарстан Республикасы Керәшен иҗтимагый оешмасының башкарма комитеты җитәкчесе. 6 ел дәвамында Керәшен сүзе газетасының баш мөхәррире булып хезмәт куйган батыр да, гүзәл дә ханым ул. Керәшен яшьләрен үстерүче, мәдәни иҗтимагый проектлар авторы, Керәшен милләте өчен янып киеп йөрүче дә ул. Менә шундый сыклангыч шәхес бездә бүген кунакта. Рәхмәт бик зур. Инде Зурлагансыз. Шуннан да шулай бит. Инде әңгәмәбезгә күчсәк, шуннан да менә бүгенге көнгә кадәр Петрау бәйрәмнәре дәвам итә дип әйтсәк тә миңа калса дөрес булыр. Әлеге бәйрәмнең тарихына тукталып үтәсе килә. Ул кайчан һәм ничек барлыкка килгән? Ул Петрау бик борынгы бәйрәм. Ул мәҗүси елларга карап барлыкка килгән. Ул Керәшеннәрдә табигый календарь буенча җәйнең кыл уртасында җәйдән көзгә ауышу көнен үткәрә торган, каршы торган бәйрәм дип әйтегендә, аны урысча день солнцестояния дип әйтәләр. Менә нәкъ 12 июльдән соң, Петрау көненнән соң, икенче көнне уракка чыгарга була, пешәнгә төшәләр, инде көннәр дә сүрелә. Инде менә сандугачлар да сайрамый. Менә шундый табигать календаре буенча матур бер сулыш алып, ял итеп, шундый дәртләнеп, кешенең, халыкның ял итә торган, сулыш ала торган, көч җыя торган, уракка чыгарга әзерләнә торган бер шундый бер мизгеле, шундый бер матур бәйрәм Петрау. Менә инде ни өчен Петрау... Менә исеменә дә тукталып үтик әле. Шуннан да ни өчен Петрау дип атала? Миңа калса исеме бик матур, үзебезчә, халыкча, төркичә дип әйтим инде. Гәрчә ул Петрау үзенең исемен апостол Петрның исеме буенча алган. Чөнки ул апостол Петр белән Павелны искә алу көнендә үткәрелә. Гәрчә үзе мәҗүси еллар буенча узса да, шулай да менә исеме бик матур, әйттем инде. Петр бәйрәме булып кирип калган. Халык теленә, шуңа күрә үзебезчә итеп, матур иттереп Петрау дип атаганнар. Аннан соң менә тарихка күз салсак, белүемчә элегрәк әлеге бәйрәм чәчәк бәйрәме дип аталган. Ни өчен чәчәк бәйрәме дигәннәр икән? Чөнки җәйнең кыл уртасында дидем инде, бөтен табигатьнең шау-чәчәккә күмелгән вакыты. Бөтен җирдә чәчәкләр, Җиһанда хозурлык, матурлык. Шуңа күрә менә тақыялар үргәннәр кызлар, нигә Петрауга инде. Чәчәк бәйрәме, аннан соң аның бит әле үзенең дә ышанулары бар. Менә Петрау көнне 40 төрле ызаннан 40 төрле чәчәк җыярга кирәк дигәннәр. 40 төрле ызаннан 40 төрле үлән җыйсаң, аның дәвасы була, шифасы була дигәннәр. Һәм инде аннан соң әле Петрауга чаклы да үләннең шифасы чәчәктә, Петраудан соң шифасы тамырда.
Шуңа күрә менә чәчәккә зур игътибар бирелгән, иң матур вакытта чәчәкле, шаулы, шундый вакытта үткәргән. Күрә чәчәк бәйрәме дигәннәр, чәчәк бәйрәме дигәннән аның бит әле керәшеннәрдә яфрак бәйрәме дә бар, уңыш бәйрәме дә бар, монысы чәчәк бәйрәме. Менә ышанулар дип әйтеп үттегез, мин шундый бер мәгълүматкә табылган идем. Кызлар 12 кырдан 12 төрле чәчәк җыйганнар икән. Һәм алар әлеге чәчәкләрне инде үзләренең монда расларына салып, 12 җирдән җыелган 12 төрле чәчәк бәйләме һәм 12 җегет дип сөйләгәннәр үз-үзләренә инде. Һәм шул 12 җегетнең берсе минем төшемә керсен иде дип теләгәннәр. Менә бу ышану булганмы чыннан да? Ондай ышанулар булган инде, әлбәттә. Кызлар бит инде алар яраталар ондай әйберләрне. Ул бит инде кызларга хас әйбер. Менә чынлап та Петрау, менә кызлар өчен ул бик зур мәгънәгә ия бәйрәм. Чөнки кызлар ел буена Петрауга әзерләнгәннәр. Сөлгеләр чиккәннәр, кулъяулыклары чиккәннәр, үзләренә кием теккәннәр, баш киемнәр әзерләгәннәр. Чөнки Петрау көнне иң соңгы түгәрәк уен уздырганнар керәшеннәрдә. Петраудан соң түгәрәк уеннар булмаган. Менә шушында инде егетләр сайлап калырга тиеш булганнар кызларны. Кайсы иң матур, кайсы иң чигешле. Менә түгәрәк уен әйләнгәндә кайсы матур җырлый, кайсы матур итеп атлый, кайсының буйысыны шундый зифа. Шуңа күрә менә әйтәләр инде керәшеннәрдә Петрауда кызлар сайлыйлар, Покрауда туйлар ясыйлар дип. Покрауның да үзенчәлеге бар, чөнки ул уңыш бәйрәме. Уңышлар җыеп бетергәч, табыннар байыгач, бозларында бөтен нәрсәң бар, өстәлләрең мул булгач, инде Петрауда сайлаган кызларны алып кайтырга мөмкин булган егетләргә. Менә кызлар дигәннән аннан соң бит әле бәйрәмнең төп бизәге керәшен чибәрен сайлау, шулай бит. Менә әлеге кыз нинди булырга тиеш? Тагын шушы теманың дәвамы инде бу. Менә әйттем бит кызлар сайлар дип. Менә безнең Петрауда керәшен чибәре конкурсы инде 25 ел буена уздырыла. Безнең быел бәйрәмгә 25 ел, безнең юбилей булды быел. Ул шыраклыгында теге модага ияреп уздырган әйбер түгел. Чынлап турып, Петрауда кызлар сайлыйлар. Монда инде беренче чиратта моторлыкка басым ясалмый торган. Һәм инде менә шул как раз менә Петрауда бит инде кызларны сайларга кирәк. Безнең керәшен чибәре Петрауда ул безнең этноконкурс. Шуңа күрә Петрауда сайланган кыз ул гореф-гадәтләрне белергә тиеш. Үзенең нәселенең тарихын белергә тиеш. Матур итеп ул йолаларны, гадәтләрне күрсәтә белергә тиеш. Һәм инде үзенең кул эшләрендә күрсәтә белергә тиеш. Мондый табигый матурлыктан кала, онда рухи матурлык булырга тиеш. Дөньяны тану матурлыгы, ичке матурлык булырга тиеш. Менә шундый кызлар безнең әлбәттә инде керәшен чибәренә менә без шундый кызларны сайлыйбыз. Менә аннан соң Петрау бәйрәмен еш кына Сабан туе белән дә чагыштыралар. Шулай да менә бәйрәмнең төп үзенчәлеге дип нәрсәләрне атар идегез? Мин Сабан туй ул бит кыр эшләре тәмамлангач үткәрелә торган бәйрәм. Петрау ул җәйнең кыл уртасында җәйнең күзгә таба күчеш бәйрәме. Әгәр дә Сабан туй бәйрәмендә әле утыртылган гына булса безнең уңышлар, Петрауга безнең уже уңыш үскән дигән сүз. Без инде икенче көнне печән чабарга чыгабыз, уракка да төшә алабыз, әгәр дә теге һава торышы яхшы булса, шулай бит. Шуңа күрә алар икесе ике бәйрәм дияр идем. Әлбәттә инде нәрсәсен аерыла дип әйтәсез, сорашыгыз килсә, Петрау ул төнге бәйрәм, кичке бәйрәм. Ул кич кенә башлана, ул төнге җыен, халык җыены. Ни өчен дигәндә, яшьләрнең таңны каршылыйсы бар. Шуңа күрә бәйрәм кич башлана, кич буе, төн буе дәвам итә, һәм таңны каршылау белән төгәлләнә. Шуңа күрә менә элегрәк яшьләр, элегрәк бәйрәмнәр, алар менә Кошкатауда, мәсәлән, Зәй районында, алар тау башына менгәннәр яшьләр. Тау башына менсәң, син нигә күккә якынрак буласың. Син теләкләр телисең анда менгәч, күккә якынрак буласың. Һәм инде шушы аның бер
үзенә күрә ул бер сихер дип саналган. Һәм инде яшьләр күккә менеп, тау башына менеп, таң каршылаганнар һәм учак якканнар. Учак аркылы сикереп, әле болай гына сикереп түгел, кызлар белән егетләр җитәкләшеп, парлашып сикергәннәр бит. Шунда учак аркылы сикереп чистарыну, ут теге яхшы начар энергетиканы алып китә дип санаганнар бит инде. Әгәр дә инде сөйгән ярың белән җитәкләшеп сикерсәң, теләкләр дә әйтсәң сикергәндә, синең теләкләрең һичшиксез чынга ашачак. Чынга аша. Шуңа күрә әйтмәкче булам, аның үзенең генә хас традициялары бар. Һәм инде менә бу төнге җыен, бу сихри җыен, бу табигать белән якыннан аралашу, таңны аттыру. Һәм инде менә Петрау төннәрендә ожаган уйнаган. Менә шушы тау башына менеп, шушы ожаган уйнаганны күзәтү, аны күрү, ул үзенә күрә бәхет саналган. Әйтен бар бит күк капусы ачылса дип. Менә әгәр дә Петрау көнне шунда тау өстенә менеп, учаклар ягып, таңны каршылаганда ожаган уйнаса, ул, значит, ул димәк зур бәхеткә юраганнар, яхшылыкка юраганнар. Менә шундый шанулары булган. Менә бит ничек кызыклы. Шуңа күрә Петрау үзенә күрә бик үзенчәлекле бәйрәм дияр идем. Петрауда соңгы түгәрәк уен булган. Петраудан соң кызлар түгәрәк уенга инде чыкмаганнар. Чөнки ул түгәрәк уен, ул ритуальный булган. Ул уңышның үсүенә, ашлыкларның үсүенә багышлап җырлаганнар ритуальный җырларына. Петрау белән түгәрләнгән түгәрәк уеннар инде уңышлар үсте, аларны җыеп аласы гына калды. Петрауда түгәрәк уеннар, ритуаль уеннар тәмамлана. Менә шундый үзенчәлеге бар, Сабантуй белән чагыштырганда. Аңлашылды. Менә бәйрәмнең географиясе хакында да сөйләшеп үтәсе килә. Менә республикабызның кайсы районнарында аеруча да шундый матур итеп үткәрелеп килә бәйрәм. Бәйрәмнең республика күләмендә зур итеп үтә торган бәйрәм ул безнең Мамадыш районының Җири авылында. Мин инде әйтеп киттем, аның быел 25 еллык юбилее. Һәм менә 99 елда 25 ел элек шушы авылдашлар, шушы авылда туып үскән Иван Михайлович Егоров безнең республика көрәшен җәмгыятенең җитәкчесе, холдинг Акбарс холдинг компанияның генераль директоры. Һәм инде Мамадыш районының муниципаль башлыгы Анатолий Петрович Иванов авылдашлары 25 ел элек үзләренең Җири авылында авылдашлары өчен шушы кичкенә генә форматта шушы бәйрәмне уздырганнар. Һәм инде шушул традицияга кереп, елдан ел үсеп, зурайып, һәм инде менә берничә ел элек республика күләмендә бүтән халыкларның да бәйрәмнәре белән бергә официаль исемлеккә кереп, дип әйтик инде, бу республика күләмендә үткәрелә башлады. Һәм быел хәзер инде ул бик зур күләмдә масштабта уздырыла. Республика масштабында, хәтта Россия масштабында дияр идем. Һәм шушы бәйрәмнәр уздырыла, зур масштабта уздырыла Зәй районының Кашкатау итәгендә. Гомердән гомергә. Аларда бер кайчан да туктамаган бу бәйрәм, аларның престол бәйрәмнәре. Һәм менә Кукмара районының Шура авылында, аларда да бер кайчан да туктамаган. 25 ел гына түгел, аларга күбрәк. Сарман районының менә Ләк авылында, минем туган авылым инде. Чистай районында, Койбыш районында, бик күп районнарда менә бу бәйрәм үткәрелә. Гомердән гомергә. Ансында әйтеп китәргә кирәк инде, бу күп авылларның престол бәйрәме. Престол бәйрәме ул әгәр дә менә бу Крешна авылында Петр Павел Ширкәве бар икән, значит бу авылда, димәк бу авылда Петрау бәйрәме үткәрелә дигән сүз. Менә шушы традиция буенча бу бәйрәмнәр бик узак күптән шушы авылларда. Һәм инде менә хәзер бәйрәмнең матурлыгын күреп, аның шушлай популярлыгын күреп, бүтән авылларда да, престол булмаган авылларда да үткәрә башладылар. Һәм мин моңа бик уңай карыйм. Бу халык традицияларын кайтару, аны саклау дип кабул итәм мин моны. Һәм бу бик матур әйбер традиция. Менә әле бу көннәрдә генә Татмедиа каршында да Медиа Петрау дип исемләнгән бәйрәм узды. Әйдәгез әле шушы урында тукталып сюжет карап үтик әле. Бәйрәмгә күзәтү ясарбыз. Игътибар экранга.
Петрау үтті, жай бітті декрешін халқа. Әлі жайны тезгіні азатасы келмегенгеме, Татмедиа агентлығы бәйрәм шаралары исемлеген ұзнайтып, медиа Петрау гірлетті. Әйтергә кирәк инде менә Петрау бәйрәме узды бит инде Зурида. Анда барысына бара алмады. Без монда үзебездә үткәрәбез. Менә Казанның үзәгендә, иң матур җирендә монда оештыручы булып инде безнең Туганайлар газетасы булып тора. Менә иң матур ансамбльләр, коллективларны җыеп монда халыкка күрсәтәбез. Байлыгын, крәшен культурасын барысын да җиткергә тырыштык. Зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә бүгенге бәйрәмне оештырырга ярдәм иткән безгә, җитәкчеләребезгә зур рәхмәт сезгә. Мин зур рәхмәт әйтәм Керәшеннәр үзәге, Яков Емельянов исемендәге мәдәни үзәк, Людмила Даниловна Белоусова директоры. Мин зур рәхмәт әйтәм Бәрмәнчек ансамбленә, безнең йөзек кашыбыз. Вадим Захаров, Татьяна Ефремова сезнең каршыгызда чыгыш ясаячак. Махсус бәйрәмгә дип атап, Россиянең Красноярск өлкәсендә яшәүче керәшеннәр дә килгән иде. Безнең монда предкалар туганнар, без килгәннәр безнең Красноярский крайга, бабайлар, әбиләр, именно Комаровкадан, Мамадышский районнан, шуңар безнең авылда даже Комаровка дип называться ителә. Күп кеше шунда килгән булган, Столыпинская реформа булган чагында, алар килгәннәр дә инде. Вот и өйләнеше банда инде безнең тәтәйләр, нәнәйләр туганнары, нары без туганыбыз инде. Вот и торып ятабыз шунда. Шуннан да искиткеч бәйрәм булган бу, килешәсезме? Бик матур бәйрәм, әйе. Бик матур менә башлангыч. Туганайлар газетасы редакциясе инде 2нче ел үткәрә быел бу бәйрәмне. Бу үзенә күрә бер яңалык һәм бик матур яңалык. Менә әгәр дә чагыштыру үткәрсәк, сезнең балачактагы Петрау бәйрәме һәм бүгенге көнгә бәйрәмнәр. Бәйрәм үзенең асылын саклап кала алды дип әйтеп буламы? Минем балачактагы бәйрәм, менә Петрау бәйрәме ул чынлап та безнең авылның престол бәйрәме. Мин инде иң бәләкәй чагыннан ук менә кичке бәйрәм, мин ул бәйрәмнәрне бик яхшы хәтерлим, иң яраткан бәйрәм. Безнең әниләр, ниләр бит инде. Традициялар ничек дип, аларны сакларга кирәк. Аларны кайтарырга кирәк. Без аларны сакларга тырышабыз. Алар инде бик гади үтә иде безнең авыл форматларында. Узак вакытлар онытылып торды бу традициялар. Һәм инде менә без менә республика керәшен оешмасы дип әйтгәндә безнең җирчеҗәккә җырты мәдәният үзәге, бу безнең төп эшебез этнокультураны кайтару, аны саклау, халыктан килгәнне җыеп халыкка кире кайтару һәм әлбәттә инде бәйрәм үзгәрә, бәйрәмнең форматы үзгәрә. Аның асылын саклап калырга без тырышабыз һәм ул саклана, миңа калса бүгенге көндә. Ни өчен дигәндә, менә безнең бәйрәмнең йөзек кашы дип әйтик Петрауның Бәрмәнчек ансамбле. Бәрмәнчек ансамбле ул этник коллектив. Бәрмәнчек ансамбле Петрау программаларын үзе ясый, әзерли. Аның бит төбендә репертуарында 20, 30, 40 ел элек халыктан җыеп, саклап, шуны өйрәнгән материал ята Бәрмәнчекнең репертуарында. Шуңа күрә менә күп әйберләр кайтарыла. Күп югалганнары халыкка менә кире җиткерелә. Шуңа күрә бу өлкәдә әле эш алга таба да барырга тиеш дип саныйм мин, һәм ул бик актив бара. Традициялар саклана, һәм без аларны алга таба да сакларга тырышабыз. Һәм менә шунысы сөенечле шулай бит. Әйе. Людмила ханым, шуның белән инде тапшырыбыз ахырына да якынлашып килә. Бәлки тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез бардыр, мөрәҗәгатегез бардыр. Рәхмәт, шушы тапшыруга чакырганыгыз өчен сезгә, Гөлүсә. Әйтер сүзем, халык традицияларын бергә саклыйк. Менә бу бәйрәмнәр, менә ул безнең бетмәс төкәнмәс рухи байлыгыбызның нигезе традицияларда, авылларда, бүгенге көндә һәм халыкта. Менә бергә тырышып эшләсәк, шушы зур өлкәдә без үзебезне, телебезне, халкыбызны, республикабызны саклап калачакбыз сезнең белән. Шул уңышлар
Барыгызга да менә шушы өлкәдә. Иң кирәкле сүзләр булды бу, шулай бит. Бик зур рәхмәт сезгә бүген безнең студиябезгә килгәнегез өчен. Һәрбер көн матур бәйрәмгә тиң булсын, шулай бит. Рәхмәт. Сезнең белән саубуллашабыз, киләчәктә дә тапшыруыбызда көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.